Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә без татар әдәбияты тарихы тупланмасы турында сөйләшәбез. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында бу хезмәт әзерләнә. Һәм әле уңайдан безнең бүген студия кунаклары Дания Заһидуллина, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең вице-президенты, Әлфәт Закирҗанов, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының әдәбият белеме бүлеге мөдире, һәм Рауил Рахман, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының әдәбият белеме бүлеге өлкән фәнни хезмәткәре. Хөрмәтле кунаклар, исәнмесез? Исәнмесез. Һәм инде Дания ханым, сез башларсыз бу тупланманың кыйммәте турында, аның үзенчәлекләре турында гомуми мәгълүмат бирү. Хәерле көн. Менә без бүген сезнең каршыгызда 8 томлык татар әдәбияты тарихын күрсәтү, аны эшләү турында сөйләшүгә җыелдык. Һәр милләттә, һәр халыкта, бигрәк тә әдәбиятын, фәнен, гуманитар фәннәрен үстерергә омтылган халыкта әдәбият тарихын эшләү аерым бер мөһим роль уйнаучы бурыч булып тора. Һәм менә әз генә минем сүземне тарихтан башлап китәсем килә. Татар зиялылары да 20нче йөз башында ук татар әдәбияты тарихын әзерләү һәм бастыру кирәклеген әйтәләр. Бу хакта дискуссиялар булып уза һәм инде 20нче йөз башында ук татар әдәбияты тарихын эшләп укучы кулына җиткерү мәсьәләсе кузгатыла. Чөнки әдәбият тарихын эшләү ул бер халыкның мәдәниятенең ерак тамырларын барлау дигән сүз. Икенчедән, әдәбият тарихын эшләү ул зур бер әсәрләр массасы булган әдәбиятны системага салу, аны классификациялау, әлеге әдәби барыштагы һәр язучының иҗатын үз урынын, үз бәясен табып анализлау дигәнне аңлата. Кызганычка каршы 20нче йөз башында башланган бу эшләр 17нче ел инкыйлаблары белән өзелеп кала һәм татарларда әдәбият тарихын эшләү ул инде 1920-30нчы еллар аралыгында башкарыла. Бу яктан башка төрки халыклар арасында татар халкы аерым бер зур казанышка ирешә дип карыйбыз без. Чөнки Газиз Гобайдуллин һәм Гали Рәхимнәр эшләгән татар әдәбияты тарихы томнары, алар татар әдәбиятын Орхон Енисей язмаларына, гомумән төрки дөньяга бәйле карыйлар һәм татар әдәбияты тарихының Болгар чоры, Казан ханлыгы чоры, я булмаса аннан соңгы чорлар әдәбиятларын бик төгәл системалаштырып төзек бер тарих рәвешендә күз алыйлар. Һәм менә бу концепция 20-30нчы елларда тәкъдим ителгән концепция бүгенге көнгә кадәр безнең татар мәдәниятен бәяләүдә төп концепция булып кала. Без мәктәптә дә, вузларда да һәм гомумән гуманитар фәннәр үсешендә шушы концепцияга таянып хәрәкәт итәбез. Аннары соң татар әдәбияты тарихын эшләүче беренче зур галимнәр, зиялылар, интеллектуаллар кызганычка каршы шәхес культы фаҗигаларына эләккәннән соң Газиз Гобайдуллин, Гали Рәхим, Галимҗан Ибраһимов, Габдрахман Сәгъди турында сүз бара бу очракта. Кызганычка каршы безнең менә бу эш күпмегәдер тукталып кала, ләкин аларның татар әдәбияты тарихы концепциясе ул мәдәни мәйданнан китми. Ул мәдәни мәйданда яшәвен дәвам итә. Чөнки алардан соң килгән галимнәр Мөхәммәд ага Гайнуллин, Гали ага Халид һәм башкалар Ибраһим ага Нуруллин, алар инде илгәргеләрнең салган нигезенә, фундаментына таянып хәрәкәт итәләр һәм һәр вакыт 50нче, 60нчы елларда бу хәрәкәт бигрәк тә активлашып китә. Яңадан томлыклар татар әдәбияты тарихын системалы академик фән югарылыгында эшләү бурычы куела. Һәм менә бу эшләр, бу зур эшләр
татар әдәбияты тарихы буларак бары тик 80нче елларга гына мәйданга чыга. Бу очракта без татар әдәбияты тарихының 84нче, шулай бит әле Әлфәт Максимович, 2001нче елларда эшләнгән 6 томлыгы турында сүз алып барабыз. 6 томлык әзерләнә һәм басылып чыга. Ләкин менә бу 6 томлык әзерләнү, басылып чыгу ул шулай ук академик институт белән бәйле, тел, әдәбият, тарих институты белән бәйле. Ләкин бу 6 томлык әзерләнгән вакыт ул совет идеологиясының гуманитар фәннәрдә хакимлек иткән вакыты. Шуңа күрә бу томлыклар бер яктан географик Татарстан белән генә шикләнәләр, икенче яктан монда әлбәттә әсәрләрдәге социализм идеясының бирелеше, соцреализм юнәлешенең урыны иң беренче планга, алгы планга куела. Һәм беренче, икенче томнарда артык сизелмәсә дә, бигрәк тә 17нче елдан соңгы әдәбиятны бәйләүдә, 20нче гасыр баш әдәбиятын бәйләүдә, менә бу идеологик җитешсезлекләр әлбәттә үзен нык сиздерәләр. Инде 6 томлыкның 6нчы томы әзерләнгәндә үк әдәбиятчы галимнәребез яңадан менә үзгәртеп корулар алып килгән иректән файдаланып, яңадан татар әдәбияты тарихын әзерләү кирәклеген күтәрәләр, аны бурыч буларак куялар һәм тел, әдәбият һәм тарих институтында, аннары инде сәнгать институты булып үзгәрә. Томлыклар әзерләү мәсьәләсе 20-21 гасырлар чигендә инде зур мәсьәлә буларак өлгереп җитә. Һәм биредә берничә фактор игътибарга алына. Менә бу татар әдәбияты тарихында моңа кадәр ак таплар булып калган, теге шәхес культына эләгеп, әдәбият тарихыннан төшереп калдырган шәхесләрнең иҗатын тергезүне, шулай ук аларның иҗатына идеологик шикләүләрдән азат бәя бирүне һәм татар әдәбияты тарихын язган вакытта бүгенге гуманитар фәннәр, заман гуманитар фәннәренең югарылыгын исәпкә алуны кирәк, мөһим принцип буларак тәкъдим итәләр. Һәм 20-21 гасырлар чигендә, бигрәк тә менә 2000нче елларда, шулай бит Равил абый, тел, әдәбият сәнгать институтында, бигрәк тә Казан дәүләт университеты галимнәре, башка галимнәр катнашында менә шушы татар әдәбияты тарихының концепциясын тикшерү, аның турында фикер алышулар булып уза, томлыкларның ниндидер бер эштәлеге, структурасы билгеләнә. Ләкин ул чорларда 21 гасырның беренче елларында ниндидер бер адымнар ясалса да, китап буларак бу китаплар инде әзерләнеп бетмиләр. Алар, бәлки аларны әзерләп бетерү өчен әле иртәрәк тә булган буладыр, бәлки фәнни фикер әзерләнеп тә җитмәгән буладыр. Һәр хәлдә бу томлыкларны әзерләү күпмедер вакытка артка чигенә. Һәм менә ниһаять 2012-13 еллардан соң бит инде бу эшкә актив яңадан бер кат әйләнеп кайту, актив бу мәсьәләне тикшерү, бу мәсьәлә турында фикер алышу башлана һәм телләр турындагы программа кабул ителгәндә, бу томлыкларны телләр программасы кысаларында бастырып чыгару тәкъдиме белән чыга Фәннәр академиясе. Һәм чыннан да томлыкларны бастырып чыгару мөмкинлеге ачылуга, аларны әзерләү эшедә җайга салына, ел сайын бер том әзерләнеп килә һәм 17нче елны без инде менә 5нче томны мәйданга чыгарып, 5нче томны укучы кулына тапшырып төгәлләдек. 18нче, 19нче, 20нче елларга 8 томлык тулысы белән басылып чыгачак һәм укучы кулына барып ирешәчәк. Менә беренче сорауны шулай башлап җибәргән идегез. Бу томлыкларның
кыйммәте нәрсәдә, бу томлыкларның әһәмияте нәрсәдә дип, мин дә шушы сорауга җавап биреп, сүземне төгәләргә телим, аннары инде коллегаларым да бу мәсьәләгә үзләренең фикерләрен әйтерләр. Әлбәттә, минем фикеремчә, татар әдәбияты тарихын эшләү, бигрәк тә 8 томлык кебек зур татар әдәбияты тарихын эшләү, ул бер яктан татар әдәбиятының үсеше, татар әдәбиятының бүгенгесен, узганын һәм киләчәген билгеләү өчен бик мөһим бер эш булып тора. Чөнки әдәбият тарихыбыз нинди дигән сорауга, әдәбият тарихыбызда нинди күренешләр әһәмиятле, әдәбият тарихында нинди традициялар дәвам итә, нинди яңалыклар бар дигән сорауга төп җавапны академик фән югарылыгында әлбәттә 8 томлык әдәбият тарихы җавап бирә, гомумән әдәбият тарихлары җавап бирәләр. Икенче яктан, татар әдәбияты тарихы академик басма, ул алга таба мәктәпләргә, вузларга, монографик тикшеренүләргә кирип китәчәк база булып хезмәт итә һәм мәктәп, вуз дәреслекләре, я булмаса аерым бер диссертациялар, алар инде шушы 8 томлыкта тәкъдим ителгән концепция нигезендә үстерелеп китәләр, шушы нигездә тәкъдим ителәләр. Димәк, 8 томлык ул алга таба гамәли барлык проектлар өчендә фундаменталь нигез дип әйтәбез без. Шуннан соң 8 томлык татар әдәбияты тарихының моңа кадәр эшләнгән томнардан аермалы булган, шулай ук күп кенә өстенлекле сыйфатлары бар. Бер яктан бу томлыкларда татар әдәбияты тарихы, ул Татарстанда яшәүче татарлар әдәбияты тарихы гына түгел, бәлки гомумән татар әдәбияты өчен әһәмиятле булган барлык әдәби күренешләр тарихы буларак тәкъдим ителә. Һәм монда иммиграцияда булган әдәбият тарихы да, Башкортстанда, Төмәндә, я булмаса башка җирләрдә яшәп иҗат иткән аерым бер авторларның әдәбият тарихы өчен мөһим әсәрләре хакындагы фикерләр дә урын ала. Моннан тыш, беренче тапкыр без менә шушы әдәбият тарихы томнарында 17нче елдан соң әдәбият тарихында дөрес бәяләнмәгән, әлеге тарихтан төшереп калдырылган, я бу бөтенләй телгә алынмаган әсәрләр, кешеләр, аларның еш кына фаҗигале язмышлары турында мәгълүматлар белән танышабыз. Бу яктан бигрәк тә менә әле генә укучы кулына барып кергән 5нче том аерым бер урын тота. Әгәр сез бу томны карасагыз, әлеге томда 50 яшьлекләр буыны 50 яшендә әдәбияттан, әдәбият белеме фәненнән китәргә мәҗбүр ителгән, төрмәләргә ябылган, үлемгә хөкем ителгән кешеләрнең фаҗигале язмышлары әдәбият тарихының һәр битендә саркып ята. Һәм бигрәк тә менә шушы 5нче том безнең моңа кадәр татар әдәбияты тарихыбыз нәрсәләрдән мәхрүм булды соң дигән сорауга да җавап бирергә мөмкинлек бирә. Һәм бу томнар әлбәттә үзләренең фикер байлыгы белән, үзләренең интеллектуаль көче белән моңа кадәр эшләнгән томнардан алда, күпкә алдарак торалар. Ул шулай булырга тиеш тә, фән бер урында гына тора алмый, ул һәрвакыт үсештә, үзгәрештә. Һәм менә бу томда татар гуманитар фәннәренең бүгенге үсеш дәрәҗәсен күрсәткән бер билге, бер символ дип тә әйтергә мөмкиндер миңа калса. Рәхмәт, Әлфәт әфәнде. Һәм инде менә концепция турында Дания ханым да әйтеп китте, төзелү концепциясе турында тулырак мөмкин булса, нинди принциплар буенча, нинди концепция буенча төзелә бу тупланма? Рәхмәт. Хөрмәтле җәмәгать, иң беренче шуны да искәртеп китергә мин телим. Әлеге томлыкларның эшләүгә тартылган галим гөләмә турында да мәгълүмат урынлы булыр. Менә безнең 8 томлыкның төп баш редакторы булып Рауил Рахмани тора. Шуңа күрә дә бәлки бу очракта миннән дә алда аның чыгышын тыңлау да әйбәт булыр. Микрофонга кнопкага басарсың.
ул гомумән алганда әлеге 8 томлыкның редакторы, мөхәррире, моннан тыш һәр том өчен җаваплы аерым мөхәррирләр билгеләнә. Алар инде безнең шушы татар фәнендә исемнәре билгеле булган һәм шушы тәясә бу чорны өйрәнүдә шактый җитди казанышларга ирешкән галим үләмә алынды. Әнә шу рәвешле аның төзелеш структурасы дип әйтимме, нигездә фәнни биеклекне, фәнни казанышларны саклауга юнәлтелгән. Алла сез дәвам итсәгез иде, аннан соң мин кушылып китермен. Шушы куелган сорау сезнең өчен. Башта рәхмәт. Башта теге рәсми азрак тегәллек кирәктер инде. Бу томнарның мен төзүчесе, аннары җаваплы редактор инде. Безнең фәнни редактор нигездә Дания Фатиховна, бу рәсми безнең шулай бикләнгән инде. Мин нәрсә әйтәсем килә. Бу томнарны башлаганда әлеге басма 7 томнан торырга тиеш иде. Аннары 7 томнан башлаган идек. Беренче том безнең үсә 2 томга әйләнде. Ни өчен? Чөнки татар әдәбиятының байлыгы, шул хазинәсе шул кадәр зур, бер томга гына сыйып бетмәде. Бу нәрсә дигән сүз. Гомумән без Төрки кавым буларак иске бай милләт без, борынгы милләт без. Монда теге географик яктан да, вакыт ягыннан да шактый киңәйтергә туры килде. Менә без борынгы милләт дип әйтәсе җиңел ул әлбәттә, ләкин моны дәлилләргә дә кирәк бит әле. Менә мин сезгә бер конкрет мисал китерәм. Безнең Төрки кавымнарының борынгы булуы. Әйтик, телләргә мәгънә иңү. Менә сез карагыз. Кеше үзе турында уйлый белә. Баш бер җектән тора. Йөз, бит, чәч, тел, теш, кул, кыскасы бөтен әгъзаларны санап чыксаң да, анда күбесе бер җектән тора. Шул ук азык продуктлары: ит, сөт, йон, май һәм башкалар. Хәзер географик карагыз юнәлешләр: уң, сул, ал, арт. Тагын фәлсәфәгә килеп чыксак, җир, күк, су, ут менә бер җектән тора. Менә булар бер генә милләт чагыштырып карасагыз, мәсәлән, сөт белән малаканы рус милләтендә. Монда күренә инде кайсы милләтнең телгә килүендә ниндидер алдынгылык дип әйтәм, менә шушы нәрсәләр. Шулай итеп, монда теге әллә нинди томнарны, тарихи китапларны укып торырга түгел, шушы конкрет тел лексикага гына игътибар итсәң дә күп нәрсә сөйли шушы әйбер. Димәк, чыннан да безнең борынгы җырлан алып карасаң, Архонин язмаларын алыйкмы, анда Кашкари сүзлекләрен алып карыйкмы, Ясәви сүзлекне аерым язучылар инде. Баласагы уни, Бакырганы, менә бер-бер артлы тезелеп торалар безнең иң борынгы язучыларыбыз, Калгалия кадәр булган язучыларыбыз. Бу барысы да сөйли, димәк, безнең хазинәбез, рухи хазинәбез бик борынгы җырлардан башлана. Шуңа күрә безнең күчеп киткәндә ул 2000 елны үзе өчен ала бу әдәбият тарихы. Хәтта сакланмаган очракта да без археологлардан күпкә бу очракта бәхетлерәк, чөнки алар шүлмәк китекләреннән нәрсәләр мәгънә эзли. Безнең анда-монда тик калган рухи кисәк кысаклардан эзлибез, җавабыз бер бөтенлекне. Әйтик, Марсель Бакиров барысына мәгълүм инде барыгызга, ул Кытай истәлекләрендә сакланып калган тәрҗемәләрне таба. Шушы тәрҗемәләр аша без үзебезнең җырларга килеп чыгабыз. Димәк, турыдан-туры сакланмаган очракта да аның аерым бер методлар ярдәмендә мөмкин үзебезнең борынгы җырыбызга килеп чыгарга. Менә шул рәвешчә, димәк, безнең тарихи яктан һәм географик яктан киңәйде. Шулай итеп, 7 том әйләнде 8 томга. Тагын нәрсә әйтәсе килә, Дания Фатиховна бик җентекләп әйтте инде, мин бер генә әйбер әйтәсем килә. Бу 8 томлыкның социаль яшәешкә туры килүе шактый гына. Әйтик, 5нче томда шактый туры килә ул. Ләкин кайбер очракларда гомумән шулай булырга тиеш тә ул туры килми социаль яшәешкә. Монда хәзер
эстетика законнарының үз законнары бар. Тарихның, гомумән социаль яшәешнең үз законнары бар. Менә бу соңгы вакытка дәвергә күчсәк без, демәк, шигъриятның, эстетиканың үз законнарыннан дәвам итүен беләбез, җәмгыятебез инде үз юлыннан бара. Демәк, тарих белән генә түгел, монда килеп чыга психология, эстетика, әхлак мәсьәләләре, булар безнең шушларның системасы кирәк. Демәк, система тудырганда шушы нәрсәләр килеп чыга инде. Бу томнарда барлыгы 200 иҗат портреты бирелә. Бу шактый зур 200 иҗат портреты. Демәк, бу иң зур язучыларыбыз дигән сүз, зур сәнгать осталары дигән сүз. Инде булардан тыштагын 1000-гә якын кыскасы шәхесләрнең, язучыларның исемнәре атала. Менә күз алдына китерегез, демәк, бу 8 томлык гына түгел, бу меңләп әдипнең язмышы дигән сүз. Менә шушы тулы бер армия, рухи безнең байлык, шушыны, демәк, системага салып, аларны барлап, һәм аларның эстетик кыйммәтен күрсәтеп укучыга, әлбәт, исемнәрне атып кына түгел, иҗат портретлар биреп кына түгел, без аны анализлап та күрсәтәбез. Әдип Такташ. Менә мисал итер 5-нче томга кергән ул. Нәдир Разбойникта муллагызны кыйнап китәрмен дип язган ул да. Хәзер әйтәләр инде. Юк, Такташ ул искергән икән, безгә бармый бу социаль-яктан инде. Ләкин бит Такташны алай сызып бәреп кенә булмый. Аның бит шагыйрьлеген, аның дахилыгын ничектер күрсәтергә кирәк, эстетик яктан алып күрсәтергә кирәк. Демәк, бу чиракта без хәзер үзебезнең анализыбыз белән шушы Такташ иҗатының, демәк, ниләрен үсеш, ичке үсеш матурлыгын да күрсәтеп бирә алабыз. Һәм үрнәк бирә алабыз инде, бирәбез. Бу инде дәреслектәр төзүчеләргә һәм гомумән мәктәптә әдәбиятны укытуда, демәк, үзенә күрә бер үрдәктә булып торыр дип ышанабыз инде. Башына сөйләп бетереп булмый. Рәхмәт. Дәвам итәсез? Инде менә куелган сорауны дәвам итәбез икән. Чынлап та менә минем коллегаларым әйткән фикерләргә кушылып, мин әлеге 8 томлыкның яңалыгы турында суал барганда, тагын шундыйрак фикерләрне өстәргә мөмкин дип саныйм. Бердән әйттем инде, һәр томның аерым мөхәррире бар. Беренче том өчен безнең җаваплы мөхәррир булып танылган галим Марсел Бакиров торса, икенче томның җаваплы мөхәррире, дөресрәге, фәнни мөхәррире Хатип Миннугулов, өченче томның фәнни мөхәррире Фуад Галимуллин, 4-нче томның фәнни мөхәррире Резида Ганиева, 5-нче томның фәнни мөхәррире Дания Захидуллина. Ягъни менә булар безнең басылып чыккан һәм укучы кулына ирешкән томлыкның җитәкчеләре дип әйтим инде. Инде шушыңа нисбәтле беләсезме, тәмин булай дип әйтер идем. Менә әдәбият тарихы бит ул гади бер язма гына түгел. Барыбер әдәбиятта халыкның яшәү рәвеше, менталитеты, аның бөтен хыял өметләре чагылыш таба. Ул рухи байлыгыбыз. Бүгенге көндә, мисал өчен, безнең борынгы чорларда ук татар халкының иҗтимагый фикере, фәлсәфәсе турында суал барабыз икән, безнең тарихчылар, без фәлсәфәчеләр, иҗтимагый фикерне өйрәнүчеләр барысы да әдәби әсәрләргә мөрәҗәгать итәләр. Халык авыз иҗатыннан башлап, мифларыбыздан башлап шушыңа киләләр. Шуңа күрә дә кайсы чор, кайсы этапта гына язылган әсәр булмасын, анда барыбер халыкның яшәү рәвеше яклана һәм саклана. Инде ул теркәлеп калган, тарихта кала торган әйбер. Томлыкларга килгәндә, тагын шушы яңалыклар нисбәтле әйтелде инде. Менә бу марксистик ленинсыл методологиядан арыну, нәкъ әдәбият тарихын объектив һәм бөтен байлыгында һәм бер бөтен күренеш буларак өйрәнүгә нигез җирлек булып торды. Монда игътибар итегез, һәр томны алып карасак та без, менә яңгырады бит 200-гә якын монографик мәкалә. Ягъни иң танылган әдипләрнең иҗат портретлары бирелә дип. Алар безнең моңа кадәр басылып чыккан 6-нчы томлыктан бик нык аерылып торалар. Кайвакыт аларның әсәрләре безгә 90-нчы еллардан әйләнеп кайтты. Шул Исхакыйны без беләбез кебек. Ләкин шушы академик басма буларак Исхакый иҗаты әле безнең әнә шундый хезмәтләрдә шактый аз урын алганлыгын күрәбез. Яисә 20-30-нчы елларда
әлі де баяғы вулгар социологизмға һәм башка төрле карашларга бәйле читләштерелгән әсәрләребез, авторларыбыз, ягъни октапларсыз һәм bütünlüklе өйрәнү. Тагын берсе әсәрләргә бәя бирүнең бер яктан без кыенлыгында күрәбез һәм шул ук вакытта объективлыкка килү шушындый бер кыен мәсьәләне хәл итүне алга куйды. Игътибар итик, Совет чорында, Раул абый башлады бит әле Такташта да без Совет идеологиясенә ияреп язылган мисалларны таба алабыз дип. Менә мондый авторларның иҗатын ничек бәяләү? Кайберләренең әсәрләре бүгенге көндә бәлки алай бик киң өйрәнелмидер. Спектакль пьесалар сәхнәләргә куелмыйдыр. Әмма шул ук вакытта әдәбият тарихында урын алган әлеге шәхесләр иң беренче чиратта үз чоры укучысын тәрбияләгән. Үз чоры укучысына мөрәҗәгать итеп, шушы үз чорының үзенчәлекле якларын әдәби сурәтләрдә чагылдырып биргән, кызыклы, гыйбрәтле, үзенчәлекле образлар тудырганнар. Без бүген әгәр дә 30-нчы елларның яисә сугыш чорларына нисбәтле аның герое бик коммунист дип, аның герое мондый дип алардан бик җиңел генә баш тартабыз икән. Ул чордагы кеше күңеле белән, җаны тәне белән инанган әйберләрне ничек без объектив бәяли алырбыз? Әнә шул рәвешле безнең димәк бер яктан чор таләпләре, әдипләрнең үзләренең эчке инанулары, икенче яктан инде бүгенге фән биеклегеннән торып эстетик күренеш, эстетик казаныш буларак шушы әсәрләргә бәя бирү һичшиксез алгы планда торды һәм без аларга игътибар итәргә тырыштык. Рәхмәт. Хәзер инде журналистларның сорауларына күчик. Рәхим итегез. Шәһри Казан, Йолдыз апай. Монсына сөйләгез инде, онсы эшләмәс. Камерага ишетелми, онлайнда караучылар сорауны ишетмәячәк. Шуңа күрә сөйләргә кирәк. Кызганыч, китапны кулга алып карау бәхетенә ирешмәгән идем. Шуңа күрә бер сорау бирәсем килә. Анда жанрларга бүлеп каралганмы әсәрләр гомумән? Әдәбият тарихы ул инде структур яктан чыннан да жанрларга, дөресрәге жанрда түгел төрләргә бүлеп өйрәнелә. Бу китапта да шулай. Аның керешелеше бар. Һәр томлыкка аерып алынган чорга обзор күзәтүлеше бар. Шуннан тыш проза, поэзия, драматургия, әдәби тәнкыйть һәм әдәбият белеме фәне бар. Һәм шулардан тыш безнең аерым бер томлыкларга, мәсәлән, иммиграциядагы әдәбият аерым бер бүлек буларак килеп керде. Читтә яшәгән әдәбият, рус телле әдәбиятта шулай ук алга таба томнарга керер, хәзерге көнгә якынлашкан сайын дип карыйбыз инде без. Нәкъ менә шулай моңа кадәр 6 томлыктагы кебек үк аерым бер төрләр үзәккә куелды. Балалар әдәбиятын камын икән, балалар әдәбияты да. Һәм һәр аерым бер төрдә, мәсәлән, проза, поэзия, драматургия, балалар әдәбияты, әдәби тәнкыйть әдәбият белемендә шулай ук гомуми күзәтү өлеше бар. Һәм берничә шушы чор прозасын, поэзиясын, балалар әдәбиятын үстергән берничә кешенең иҗат портреты монографик бирелә. Эстәп кенә әйтим, беренче том турында Беренче томда бу бөлүнүш сакланмады, чөнки поэзиядан башлана беренче том битендә үзегез беләсез, шуңа күрә прозадан башлап китмәдек, шуңа күрә менә бу искәрмә кебек инде. Һәм әлеге томлыкларга нисбәтле Дания Фатиховна фикерен дәвам итеп тагын бер кат искәртергә телим. Ягъни әлеге бүленештә, төзелеш структуралардан бүленештә, димәк бер яктан чит илләрдәге татар әдәбияты аерым урын алып тора. Игътибар итегез, әлеге әдәбият тарихларында булмаган. Икенчесе, менә без 6-нчы томнан башлап рус телле әдәбиятка да тукталабыз. Ягъни Татарстанда бүгенге көндә татар әдипләре үзләре милләте белән татар булып, ләкин рус телендә иҗат итүчеләр бар. Һәм ул шактый бәхәсләр уяткан әлеге сорауга без дә үз чиратыбызда, үз аңлавыбызда бәя бирергә яисә аңлатырга телибез. Һәм тагын берсе, менә шушы Татарстаннан читтәге татар әдәбияты бар бит. Әйтик, шушы Мордовия ягындамы, Башкортстанда иң зур төп өлеше бит инде Сибирдә бар татар әдәбияты. Димәк, без әлеге авторларның иҗатына да, әлеге әдәбиятны да шушы томлыкларда билгеле бер кысаларда үзебезнең шушы концепциягә яисә күз аллауга нигезләнеп чагылдырырга күрсәтергә телибез. Рәхмәт. Сораулар тагын бармы?
Симбик апа, сұраумы? Рахмет. Мәдәни жұмға. Менә монда махсус мәкаләләр язылдымы? Или яисә әзер мәкаләләрдән гына файдаланылдымы? Беренче кирәк булды бу. Сына мин җавап биреп карыйм. Мондый томлыклар бары тик махсус язылып кына эшли алыналар. Чөнки әзер материалны җыеп кына без академик басма әзерли алмыйбыз. Шуңа күрә бу томлыкларга махсус язылган материаллар хәтта менә эш шулай бара. Айрым бер язучылар иҗаты буенча язылган материал, без кушу заказ белән язылган материал безне канәгатьләндермәсә, ул очракта без башка кешегә заказ биреп яздырабыз. Һәм бәлки сез томлыкларны күргәнсездер, шундый моментта бар. Мен дә әйткән идем, менә бу 20нче гасыр ахыры, 21нче гасыр башында 99-2001 елларда менә шушы томлыкларны эшләү мәсьәләсе кузгатыла. Әле анда 8 том булырмы, юкмы, анысы билгеле булмый. Ләкин бу эшне безнең Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында Флюн Муслахович Мусин башлап йөри ул вакытта. Һәм менә ул вакытта айрым бер темалар буенча материаллар әзерләнәләр. Biz ул материалларны карыйбыз һәм томлыкларда искермәгән, үз әһәмиятен җуймаган, элек язылган материаллар да файдаланылалар. Ләкин алар фәнни редактор эшен узганнан соң гына файдаланылалар. Шуңа күрә еш кына элегрәк язылган материалларны тагын бер автор, 2 автор куеп язып бетерү, бүгенге фәнгә мәгълүм булган фактларны кертеп бетерү рәвешендә эшлибез. Бу инде бер яктан томлыкларны эшли башлаган кешеләр, шул ук Флюн Муслахович, шул ук Фәрит абый Бәширов кебекләр, аларның әзерләнгән шушы томлыкларга дип махсус әзерләнгән материалларын саклау өчен эшләнә. Икенче яктан барыбер томлыклар инде 20нче гасырның 20нче елларына чыгып җитәргә тиешләр. Аларны яңарту максатында куеп шундый ел сайланды. Һәм шушыңа өстәп, менә инде сездә биргән сорауга да тукталып китәргә кирәктер. Әлеге китапларның, томлыкларның киң җәмәгатьчелеккә кирип ирешү мәсьәләсенә тагын бер ачыклык кертим инде. Менә Дания Фатина әйтеп китте инде, әлеге томлыклар алар дәүләт бурычы буларак, ихтыяҗы буларак эшләнә. Аны бастырып чыгару, нәшр ителү, ул телләр турындагы законны тормышка ашыру программасына таянып, шуның акчасына чыгарыла дип әйтим. Һәм ул Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы аша алып барыла. Шуңа күрә әлеге томлар алар һәрберсе 1500 данә, бүтән тиражны тарату, җәмәгатьчелеккә җиткерү мәгариф министрлыгы вакаләтендә алар аша алып барыла. Шуңа нисбәтле әйткәнчә, кайбер сорауларда безгә язучылар булсын, журналистлар булсын, әдипләр шулай мөрәҗәгать итәләр. Димәк, бу мәсьәләдә без үзебез уйланганнан соң инде хәзер мондый фикергә киленде. Һичшиксез без яңадан әлеге томлыкларны шушы киң җәмәгатьчелек өчен яңадан бастырып чыгару мәсьәләсен куйдык һәм нигездә җитәкчелек тарафыннан яклау таптык. Мин уйлыйм, бу инде узакка сузылмас. Хәзерге көндә дип әйтим, басып чыкканнары нигездә китапханәләрдән табу мөмкинлеге бар. Шул вакытта баштагы 4 том дип әйтим инде сатуга чыгарылмады дип беләм мин. 4нче чыктымы? Безнең менә 1нче, 2нче, 3нче том чыккач, алар инде нигездә мәктәп китапханәләренә җибәрелгәнлеге билгеле булды. Шуннан соң без бу мәсьәләне яңадан бер кат мәгариф министрлыгы белән сөйләштек. Һәм күпмедер тиражның бер өлеше 4нче томда китап кибетләренә чыкты, һәм 5нче томда китап кибетләренә чыгачак. Алга таба чыккан томнар инде китап кибетләренә дә чыгачаклар. Шул вакытта безнең 1нче, 2нче, 3нче томнар алар инде теге библиографик раритетка әйләнделәр, чыгып үзебезнең дә кулыбызда артык томнар юк. Шуңа күрә без бу томнарны кабат бастыру кирәк дип табабыз. Һәм менә томнар
бик яңарып чыктылар. Аларда бик яңа материаллар урын тапты. Алар системага салынганнар. Аларны инде хәзер рус телле укучыга җиткерү мәсьәләсендә мәйданга куярга кирәк. Һәм аларны тәрҗемә итү, ничек итеп тәрҗемә итү, кайсы томнан башлап тәрҗемә итү. Менә бу мәсьәләләр буенча да фикерләшү бара. Рәхмәт. Тагын бер нәрсә әйтим инде. Флүн абый мәсьәләсендә мин әдәбият белеме бүлегенә килгәндә Флүн абый һәм безнең сотрудниклар инде 20 йөз әдәбиятының 3 томлыгын әзерләп яталар иде. Хәзер килгәч инде әмнең башы кайда да әдәбиятның ахыры кайдасын аның дип сорау биреп инде шуңа күрә шушы 3 томлыктан без җәйдек 7 томга дип инде башта. Хәзер шуннан соң Академия наукның ниләр җитәкчеләре белән безнең азрак каршылыкта килеп чыкты, чөнки 3 томлыкның планы үтәп җиткезмәгән, ә без хәзер 7 томлыкны төзергә инде. Борынгы чорга күчеп киттек. Мәсгуд абый Канәтдинов, Масыл абый Әхмәтҗанов, алар нигез безнең нигез авторларыбыз булды. Бу чорда яңа әдәбият шулай итеп менә шундый 3 томлыктан әйләнгән бу 8 томлык. 7 томлык һәм 8 томлык булды бу. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Бу очракта инде мин тагын бер өстәп кенә әйтеп китәсем килә хәзер бер генә минут. Менә сез инде үзегез дә әдәби барышта катнашкан кешеләр, менә Йолдыз да, Сөембикә дә беләсез, безнең узак вакытлар татар әдәбияты тарихы чыкмый килде һәм 6нчы томда безнең әзерләнгән вакытта ашыгыбрак әзерләнде. Һәм менә бу әдәбият тарихы булмау әлбәттә мәктәпләрдә һәм вузларда әдәбият укытуга да бик нык тәэсир ясый. Һәм мәктәп дәреслекләрендә яшь язучы дигәндә Рауил абый Фәйзуллинны атыйлар балалар дип без инде һаман әйтә килдек. Хәзердә күпчелек очракта без күп кенә мәктәпләрдә шушы хәл белән очрашабыз дип. Шуңа күрә менә 8 томлык әзерләнгән вакытта бурыч шулай итеп куелды. 8 томлыкта татар әдәбияты тарихы ул инде бүгенге көнгә кадәр килеп җитәргә тиеш. Һәм анда бүгенге 21нче гасыр әдәби барышы да бәяләнергә тиеш. Чөнки академик шундый басма булмый торып, без мәктәпләргә, вузларга әлеге барыш турында мәгълүматларны дөрес итеп кертеп җибәрә алмыйбыз диелде. Шуның белән бәйле 8 том планлаштырылды. Рәхмәт. Һәм инде Татар информ дине сорау. Исәнмесез, хәерле көн. Менә сез рус әдәбияты тарихын язу нияте бар дип әйтеп киттегез. Менә бу Рус теленә тәрҗемә итү. Рус теленә тәрҗемә итеп, рус укучысына җиткерү татар әдәбияты тарихын. шушы татар әдәбияты тарихы тәрҗемәләштерәчәк кенә имегез? Әйе. Ул рус телле укучыга да барып җитәргә тиеш томнар. Чөнки татар әдәбияты тарихы татар телендә генә калса, ул татар әдәбиятын башка милләтләргә күрсәтергә дә мөмкинлек бирми. Һәм шул ук вакытта безнең бит әле татар телен белмәгән бик күп милләттәшләребез бар. Алар да үзләренең мәдәнияте турында мәгълүматлы булырга тиешләр. Һәм бу рус телендәге томнар алар фән үсеше өчен дә, вузлар, мәктәпләр өчен дә бик кирәк. Шуннан чыгып без татар әдәбияты тарихын рус телле укучыга тәкъдим итү турында салып барабыз. Рәхмәт. Тагын сораулар булмаса, тәмамлыйбыз матбугат конференциясен. Зур рәхмәт килгәнегез өчен, уңышлар сезгә, барыгызга да уңышлы эш көннәре телибез.